Бүген 1 октябрьдә халыкара музыка көне дә билгеләп үтелә. Гасырлар дәвамында музыка кешеләрне рухландыра, илһамландыра. 20 гасырның иң күренекле композиторларының берсе Алмаз Мунасыйпов татар музыкасының үстерүгә зур өлеш кертте. Аның музыкасын сезгә дә тәкъдим итәбез. Алмаз Мунасыйпов атаклы татар композиторы, күп кенә кызыклы әсәрләр авторы. Ул яшьлек елларыннан ук үзен алдынгы карашлы кеше, яңалыкларны кыю кертүче, югары зыялы, белемле һәм җитди фикерләүче музыкант итеп танытты. Үзенең симфоник, камер-инструменталь һәм камер-вокал әсәрләрендә татар музыкасының яңа офыкларын ачты. Үзенчәлекле фикерле музыкаль әсәрләр иҗат итте, милли традицияләрне хәзерге заман белән берләштерде. Алмаз Мунасыйпов татар композиторларыннан беренчеләрдән булып, борынгы милли традицияләр үрнәкләре булган бәетләрне, мөнәҗәтләрне, китап киләвен заманча музыкада яңача баетты. Аның Муса Җәлил симфоник поэмасы, Тукай ритмнарында вокаль симфоник поэмасы һәм башка күп кенә әсәрләре татар милли музыкасы классикасы булып танылды. Кадрия Мирсияпова, Чулпан Амири, Татарстан яңалыклары.